Біз виноват түгел. Мен актер, мен ысын актер. Ысын актердар түгел. Әлем кәртүк сәскен сәлмен. Шуның хамағарак. Мен актер болу келе тұрғайын. Сольник қойғы келе. Бүгін короче, ердар. Лишь бы трек стал хитом, шуның хамағарак. Хен оға ерда көрхәтәһің ол хене полностью сюжет сөйдеп. Бері, ошы терхенде ұшлай деп. Рэпердар, тоже признавайтесь, тоже шайтағы дейтін, по-любому. Хенің, может, вообще қыды қайын. Бізге керек музыка, бізге керек сәхне. Оса тұрған трек керегені, оса тұрған трек. Хед блогер. Матта блог бар. Мен хедге қаршы бір немелі айтмайым. Мен бәхетлі, браттар. Мен бәхетлі. Афишаны бір ай бойы, бір ай... Что за фигня? Her bir yerden sebebi yok mu to? Her bir yerden istoriyası yok. Biz muzikantlar, biz rapperlar tugul, biz popsaviklar, bizge content gerek. Dürüsün etkende bizge content gerek, bizge bir yer gerek, bizge sahnege sığırga gerek. Sahnege sığır üçün sahnele yerday turgan bir trek gerek. Vaqt yağından alıp etkende her bir muzikant özünün icadın hürmet ite. Her bir muzikant özünün icadın yarata. Şunun üstünde osa turgan trek keregini, osa turgan trek. Хит, короче, дұрысын әйткенде вот, ябай көздермен хитовый бір трек керек, чтобы хені кешелер көрген, хені кешелер сақыра баштаһын деп түрлі нәмеке. Хәзіргі вақытта популярный вот социальный сетьтардар өтіндік. Нәмеке ВКонтакте кем хин көбірек популярный, өдіңе хейватырақ бетіндік. Бедің вот шундай, білмейм, мен былай вот шундай юл менен барам, егиттер кыздар. Мен шундай мына юл менен барам. Билмейм мен хеде. Her bir музыкантта шул юл менен бара алыр деп уйлайм. Мында кешини алдап болмай бетинде. Ой, мен рэпер, мен дөрөсүн генә укыйм. Мен немеке, туда-сюда деп. Без вис барабыз, вис музыкага, без сабабыз, вис эстрадага. Безге керек музыка. Безге керек сахна, безге керек топ, там bizge керек популярность. Вот, егиттер кыздар шулай. И вот август немеге бетиндик, айы бетиндик. Хәзер мен уйдайым, мени хит сыгырга келе. Мен хәйбәт ер яздым, лирика, хыял. Мен уны көттім, вот хәзер ул стрелять итә дип, хәзер хит була дип. Но сыгардым, ул трек миңа охшай. Но мен аны хитовый итеп эштей алманым. Вот хитовый итеп эштергеле музыкант ул тоже эштерге тиеш. Просто музыкант халды, немени музыканы халды и все, унун менен генә эш бетмей. Ул үзенең музыкаһы менен яшәргә тиеш. Вот музыка сыгарыр алдынан 50 тапкыр, 150 миллион тапкыр үзенең һәр бер социаль сетьләрдә һөйдәргә тиеш. Сниппеттер күрһәтергә тиеш, отрывоктар күрһәтергә тиеш. Хәзер вот шайтып эшләнә. И трек сыккандан соң тоже берәй инфоповодтар уйдарга тиеш, берәй нәмәкәй һәр вакыт күз алдында булырга тиеш шул продукт менен, шул кешегә күрһәтәһең бит шул продуктты. И вот август айы бит инде. И кирәк берәй хитовый трек. И август айында, прямо айында август турында трек хит була ала бит инде. Хотя бы хит булмагала, барыбыр күренәсәк бит инде. Август турында. Август обычно вот вакыт менен тректерди тыңдайдар. Вот көтгөлүк күбрәк тректар үтә. Хагыну турында тректар үтә. Мөхәббәт теге күңелһезрәк тректар үтә. Моңһуырак тректар үтә. Вот шуның хамак. Август дигән трек булһа, күбрәк үтә бит инде барыбыр. Мен аны шайтып яздырып қойдым, битті таптым да яздырдым. Мен еңе әр қысқа сағаны өйдеп өтем, мен вообще несек тректерді ештейм. Мен бит алам интернеттан, тоже вот ютубтан free for profit type beats деп. Ядағында бит келіп сұға ақтында, онда ядыла немекей 5000
монетизацияға теклем 5000, то есть прослушиванияға теклем бесплатно қолданырға бола енді неге площадкаларға енді. Шайтып алып алам да мен сөздер язмайым. Мен хәзер сөздерді язмайым. Мен уже көптен сөздер язмайым. Просто мен тексттарым жоқ, мен тексттармен язмайым. Менің өзімдің ноутбугым бар. Аппаратура, оборудование өзімдікі бар. Мен битті алам да звукозаписывающий программаға қоям да шол битті и автотюнды включать етем да, нендей тональность, шуны қоям да и яздыртуға басам да и на ходу ошайтып яздырам. Весь ердің башынан ердің адағына теклем. И мына битті плюс бір 5-10 тапқыр қабатлаулы етіп қоясың да, и ол кетіп тек бара. Ехен шол оқып кетіп тек барасың. И паузаға басасың да, и собираешь сюжет. Бұнан аласың, қойып қоясың, тегінен аласың, қойып қоясың. Шулай тіп. И шулай енді шайтып іштеймін тректарды. Тоже өйдем свади етем. И вот шайтып іштенімді тректі шынан менің хит сығары келіп етіндік, бұны көрхәтке келіп етіндік. Шынан керек өйдарным простой ғана снипет бармай. Шынан Ленарға досыма хабар еттім. Ленар Құтлыбаев, салам. Шол досыма хабар еттім. Немеке, клип керек дейм. Клип керек деп. Шан, давай келте өтіндік. Шан, шол келдім. Түшірдік. Берейін районында. Үш локация түшірдік. Үш локация. То есть припевтығын, оқығандығына, несек оқығандығына. Шан қайттым да өйтендік, ойдайым өйтендік, келіп түшірдім, тәяқты ойдайым. Хәзір бұл бармай, бұл бармай. Хәветті ойдайым өйтендік, потом, бұл бармай, бұнда тігі мұхаббет көрінмей, бұнда мен яңғыдым үйрейім. Бұнда яңғыдым үйрейім. Вот ошыны хәзір өйда өйтіп кетем. Мен саққына екен сетема өсіп кетем да керетігінен давам етем. Ұшайтып тегіп қоям енді. Тегіп қоям, шол связывать етіп қоям енді. Вот, егіттер қыздар, әгер де вот музыканттар, мұхаббет тұрағында ердар ядағығы декен, олар көрхәтәгі декен интернетта снипет ашамы или клип ашамы, мен аңдамайым. Әгер де вот экранизация клипта енді пен яңғыдың. Анда тректа мұхаббет тұрғанда ердайың бетіндік. Клип или снипет ол просто ғана видео түгел. Ол просто ғана видео тиу атала. Снипет и клип ол экранизация, то есть экранизация трека. Если экранизация, ол трек турағында, трек несек, хин соның мәғанәһен вис шул экранизация визуалға нәмешлей алаһың инде, хала алаһың, шул халарға дейшің битінде. Мен аңдамайым, когда мұхаббет турағында, хеу турағында ердарда егет өзгене ердай, онда кыдықай юк, хин кем турағында ердайың, әгер де хин экранизацияңда хатта кыдықай юк. Хинің может вообще кыдықайың, хин может білмейм, хин неме өсін ондай тректар ядан. Мен аңдайым өтігі, популярный болыр өсін. Но экранизацияңда қыдық аю, бұлырға тейш ол, если мұхаббет тұрғанда болғаз. Бар менің достарым бар тоже. Достарым бар, олар мұхаббет тұрғанда сығаралар. Но олар уже начинающий түге өтіндік. Башлап кеткен генә түге өтіндік. Олар көптен шығырденелер өтіндік. Оларға уже можно. Оларға можно. Яңғызы түшәлі ола. Оларға можно. Олар да уже кешлер білелер. Оны просто ғана қарағалар да ола. Оларға түге. Мүхім рәуішті түгіл енді. Мүхім түгіл. Шул. Вот. И менге үскіна кадр өтіндік. Етмей өтіндік что-то. И не... Қыдықай керек, короче. Клипқа қыдықай керек, бұл хеу тұрғанда трек бейтін. Кімді сақырдағы да онда? Қадыр, мен еніп кеттім интернетқа, короче, листайтып аттам. Так идея оштаным. Мен идея оштаным. Рэпердар, тоже признавайтесь, тоже шайтағы дейтін, по-любому. Бар ұры шайтағы дейді. Мен идея оштаным, короче, интернетта.
Ондан и табып алдым. Бір қайдақайға яддым енді. Ол шул қайдалар көргенім бар қымақ енді. Шул қайдалар көрген, ысын тұрмышта көргенім бар қымақ енді. Яддым енді. Мен біренденмін деп. Мен біренде де. Мен біренде кетті. Осындай клип түшіруге керек енді. Зинхар үшін ярдам ете бере алмассың екен деп айтып орағайным. Ол давай, айда ярай деп етіндек. Ол шул айтып, ол қайдақай келді түшірерге ярдам етерге. Шайтып бедоныңмен шайтып клипті ештеп өттік. Ленар вес көрхетті несігештерге. Ол режиссердар алды, ол клипмейкердар арасында білмей, меңе оның мен эшләуі оңайлы һәр вакыт. Ол белә нисек эшләргә. Мин әле охшай оның эшләре. Ол мына теге һин ога ярда күрһәтәһең, ул һиңа полностью сюжет һөйдәп бирә. Ошо тирәһендә ошолай дип. Вот, миңа шуның мен эшләү оңайлы. Ул шайтып төшерде. И шул монтаж эштәнек. Монтаж мен эштәнем инде, потому что миңа тиҙерәк кәрәк инде срок ягынан. Мен беләм, что Ленардың нәмәһе заказдары күп инде. Ул эштәһә бәлким августка өлгөртмәү лә бар, потому что заказдары күп, кешене тоже аңдайым. И мен үҙем алдым монтажды. И шайтып вот августка вот ортаһына шайтып өлгөрттүк инде. Сентябрьдә нимә өчен яддым, нимә өчен связывать итеп куйдым уны. Тоже вот теге не битин хагышлы ер битиндик. Көзгөлөк үтә хагышлы йырлар битиндик. Хыю теге минин хагынам дигән тректар битиндик теге йырлар. И шуга шайтып эштәнем тоже сентябрьдә. Октябрь теге тоже дәвамын күрһәттем битиндик, теге сниппетта артында сниппет дәвамы бар дип, дәвамы булмай. Шул шайтып, шул мына теге лишь бы трек стал хитом, шуның хамагыра. Так, мен улайтып қана хит үшін генә ядмайым, мен үземнең күңел өсендә генә ядамын. Типа, вот. Мен могу ядырга бирәй. Күгенеп, ярдар. Мен үзем яратам, шундай, треп хамагырак ярдар. Но без уларды сыгармайбыз. Без үзебез генә там егеттерге берип, просто гына тыңдайбыз инде. Просто гына тыңдайбыз. Безгә кирәк вот сәхнә әйтәм бит. Вот. Кешелер мына һөйдәйләр пландарды һөйдәргә ярамайлар дип. Олар аңдайым. Мин улардан наоборот аңдамайым. Теге кемдер пландарды һөйдәргә ярамай дип әйткәндәрде аңдамайым. Нимәгә? Теге һин куркаңмы? Нимә эшләп һөйдәргә ярамай икән? Мин тоже вот аңдамайым. Но мин һөйдәй алам, мин һөйдәргә. Но яратам, когда мин һөйдәм, мин наоборот эштәйм. Когда мин шайтып каралар пландарыңды һөйдәп китәле дип. Когда мин һөйдәмәйм, мин эштәмәйм. Когда мин һөйдәйм, мин эштәйм. Вот. Вот шулайрак. Ну вот, минең октябрь айына уже полный уже тулы контент тулды. Расписание буенча минең дәфтәрем бар. И онда һәр бер көнгә ниндәй видео, ниндәй трек сыга деген хамарак ядууларым бар инде. Максаттарым бар инде. Оларды мен язып барам инде. Вот. Һәр берен эштәргә тырышам инде. Эштәйм һәр берен. Ничек тә булһа, нигә кыйынлыктар булмаһа. Вот октябрь айына тулды минең полный список. Октябрь айында вот октябрь айы 4 пятница и октябрь айында шул һәр бер пятница минең 4 йырсыга. Эми буны вообще мине калдырырга мин яратам һәр бер адна хайын тректар сыгарга. Но мен шайтып, үземә по кайфу, үземә охшай. Теге популярный булам типкен эле түгел, үземә охшай. Просто постоянно сыгарып торһаң үземә прикольно. Мине булды шундай момент. Касан әлі, вот яңы елдан алып мартқа тектім. Пятница хайын, адна хайын ер сыгарып бардым. Еще анда плюс болды анда еще альбом. Вот. Сен штамп қойыш прям. Вот. Но мен шайтып оқшай білмейм. И вот октябрь айына толды. Ноябрьға келгенде вот тоже шулайдыр ол.
Пока ундай грандиозный пландар yok. Тректар һәм берәй кайда Сыгыш шәһәргә инде, берәй кайда. Син да мен хорем тем сольный концерт. Сәхнәгә. Пландар бармы ага? Сольный үткәрергә. Вот. Бар ине. Як. Бар ине түгел ул, бару. Ул минең үземдән генә тормай бит инде. Миңа команда кирәк бит инде, теге звукач или минең менән бергә сәхнәгә сыгып укырга берәй, ярдарга берәй артист кирәк бит инде. И вот финанс ягынан тоже уның менән авырлыктар бар бит инде. Мин менә кисә генә һөйләштем бер площадка менән инде. И финанс ягынан унда кыйбатрак инде. Мин шундай урындар эзләйм. Кайда можно финанс ягынан так выгоднырак берәй урында Сыгыш шәһәргә була икән, вот сольник эшләргә була микән дип шундайлар эзләйм инде. И вот безнең булды сольник тоже вот урын таптык. Белмәйм, наверное, или беләм микән, Сантимир дусым мен сольник булды тоже Уфала. Хасан, мен излемеймсің? Ковид сағындам. Ковид сағындам. Я ковид беткән. Сольник бір кімді yok. Сяқ, братан. Хасан болды. Ковидтанам? Ковидтанам болды. Мен излемеймсің? Теге, біле, олимау, білет. Не, бір қыдықайдың кальянкаһы бар инде. И мен кальянкаһы бар инде. Онда өткөрдө. Мен ойланам сәхнә. Yok, зур түгел. Ол как закрытый туса хамак болды. Олай болғас білмеймін. Теге, афишаны бір ай бойы, Что за фигня? Бұл иштенмей. Афишаны бір ай алдан еліп қойып, бұлай түгел. Беданы вообще спонтанно ғана нәмештен. Бір ғыдыққа айтам, менің кальянка бар дейтінді. Бәд, хоп, давай да шында концерт қойық дейтінді. Досым айтам бейтін, давай дейтін, қасанға, давай бір аднанан дейтін. Өйдап қара, бір адна сұрып, бір адна, бір ай түгел. Все, нәмеке, бәдің, қайттық, үйдештік, мен афишаны готовил. Все, бір адна өтті бет. Әзірден мәнік та ұқатты даже. Өзден тілеген закрытый туса, бәдің сән сольный концерт хамақ, бару шуны қойдық. Шуның хамақ орындар болға, қойғанда болыр ені, екінші сольникті. Менің уже ондай форматта ұқатты тілегім yok, закрытый туса хамақ қарап. Уже мен болды закрытый туса. Хәзір мен екінші форматтарақ қойып қарағым келі. Берік нәмәні мен қылатларға яратмайым. Шоға білмейм қасан сольник. Но сольник қойғы келі. Бұла менің сольник, қасандыр бұла, сольник бұла. Яқшы кишлер өргәһенән безнең эзләмә. Явыз бәндәләр йөрендә безнең йөзләр күренмәс. Шуға күрә бәлкем һуң түгел беркемдә. Күләгә бездә беленмәс булган ердә бүтәндә. Бүленә без рольләргә киеп төрле битлектә. Шуннан bir yıl ағайым тоже мәктәптән кайткан инде, миңа әйтте, башкортсарып таптым дип. Мен такой айтам бит, кайда дип, кызыкканым бит тоже. Шан тыңдатты инде башкортса рокты, ул булды бүреләр. Шуннан тыңдап йөрәм тоже нәендә телефонында. Менің телефоным юк ине. Ул миңа телефон биреп тора торган. Просто тыңдарга инде, музыка тыңдарга. Шул телефонда өрөлтәм. Без бөтә ярдарды инде. Башкортса яр бер икәү генә булды, наверное, икәү генә. Буналар бүреләр инде. Шуннан икенче көне мәктәптән кайтты инде. Монда ул уже миңа әйтә, рэп яздырдым ди. Рэп яздырып алып кайттым дип. Шан мен такой, тем, шан тыңдап караным инде, рэпты тыңдап караным. Мин хатта теге теге кызык нәмәкәй дип карамадым инде. Просто, нормально, прикольно дип караным инде. Шан
Агайым яздырта баштады шул рэп тректорды. Рэп тректор алып кайта мектептен яздыртып алып кайта. Мен тыңдайм, миңа кызык, өзүмө кызык боло баштады. Ул менен келмени бит рэп музыка. Мен өзүм яздырта баштаманым бит. Менин агайым вот әле үйдө отурган агайым тоже интернет вакыты оның туган күнүнө бүлөк иттилер ВК аккаунт. То есть мына биздин ноутбук yok, компьютер yok, интернет биздин үйдө yok эне. Шунан оның вот көрші достары, классташтары онда ул вакытта ВК нык популярный болуп кеткен генә вакыт эне. Һәр берсенең кемдең ВК-һы бар, ул крутой, текәенде. Шунан агайымдың туган күнү килеп үтте. Шунан буга эштә бирделәр ВК аккаунт. ВКонтакте. То есть вот ВКонтакте страница инде. И страница эштә бирделәр. Унда ул кызыксынып китте. Вот шул рэп менен. Онда бар вот группалар, бесплатные рэп минуса. Элек шулай деп атала турган. Бесплатные рэп минуса дип. Хәзер атала, хәзер YouTube'тан алына бит. Free for profit type biz вот рэпердар тоже беләгез free for profit type biz. Элек атала ине. Бесплатные рэп минуса на лирические песни, шуның хамагырак. Русса шулай дип языла тоже. Ул алып кайткан минусовка. Ну, ВКонтактенан инде. Шунда кемдәндер инеп ВКонтактенан алып кайткан минус. И шунда үзенең сүзләрен язган инде. Теге язган да бит инде. Миңа ярдап укып ишеттерде бит инде. Мен агайым рэп укый. О, теге бит инде. Хәйбәт бит инде. Ну, Кини бир тагын агайым рэп укый. Теге рэп язган. Ул шигырьләр яза ине. Ул шагыйр. Но рэп башкортса. Рэп алып кайткан ине. Ну, язып, и шунан миңа укып күрсәтте. Мен шунан кызыксынып киттем шул рэп музыка менен. Үзем касан булды? 80 елдан. Яңылышмасам 2012 тирәһе. Ол сакта бит беренче рэп батлдар башланды. Официаль беренче рэп батлдар. Сен орда булдыңмы, кстати? Беренче рэп батл 2011 елда шекеле булды, если бу тамам. Онда мана шунда биз башланды теге Тартай, Филемси, улар башланды. Сен уларда катнашмаганың Yok, мен катнашмадым да. Мен онда мектепте генә укый йөрим. Интернет юк. Yok, мен катнашмадым. Но мен беләм, шундай батл булган шул 12-нче ел. Як мен аты 12лә түгел, мен ишүдә унан алдарак тыңдай баштадым. Чөнки 2012-нче елда чыкты инсандың альбомы. Ахыр заман түгел, нимәкә әле ул? Не дигәннәре бар? Түгел ахыр заман, чөнки быел бит инсан яңа альбом чыгарган. Шул альбомы чыкты 2012лә чыкты бит. Мен иши онда шул альбомды тыңдадым. Аты улай угас давно вот ихтемәем касан кызыксынып киткәнмендер. И вот шайтып кызыксынып киттем. Үзем язып караным. И вот Филемсини тыңдай торгайным. Филемси. Ну, MC Bash инде. MC Bash, Филемси, Тартай, шуларда тыңдай йөри торгайным. Шунан, ул вакытта шулар булды. Башман һуңынанрак килеп чыкты. Шул өсәүдә тыңдай торгайным инде. Лагерга, балалар лагерына йөри торгайным. Теге Бөрен районында теге шундай. Ну, лагер онда яктап яшәгән инде балалар өчен. И шунда мин беренче тапкыр рэп музыка менән сәхнәгә чыктым. Но үземдең түгел, үземдең йыр менән түгел. Мин онда ярданым Филемсинең йырын. Хитрый. Теге не дип укыла? Рәхмәтле мин. Теге нимәкә ул? Тукай урамында булдыра мәсет. Вот. Ана шул ярданым. Шул вакытта ишайтып язып киттем. Мен кайттым да, мен уже рэпер булам. Яза баштадым. Бесплатный рэп минуса. И
нейдердің рэпердардың альбомдары сыға бетіндік шол вакытта ул вакытта башкорт рэпердары вот альбом сыгарайын ул вакытта рэп була турган прямо альбом сыгаралар инсан филмчинин вот күндәлек бетіндік тартай тузга язылмаган мотив бетіндік шонда инде альбомдар Шульген деген рэпер була турган оның вот альбомы Алмаш теге төп рольда түгел Роман оныкі альбом болманы и мен тоже өзімдің альбомды жазғы келіп кетті хотя менің теге сыгарылган тректарым жоқ инде но сыгарылган тректарым болмағала мен теге альбом жазып кеттім енді егерде вот менің альбомда вот бірінші альбомда әсерімді қаламездері бетін бірінші альбомым бірінші трек қалам ол жазылды 2000-де қалам 2012 жылда шықты трек текст жазылды минусқа ал уақытта рэп минуса деп аталайын тайм битс түгел жазылды бір 2012-лі наверное или 13-тәме шулайырақ жазылды и шунан менге яздыры керек мен яздым да менге яздыры керек кешелер яздыра үфілі мен нейдерге қарайым да рэперларға вот филмчыларға олардың ердары сығып тик тұра мен тоже вот сығарғы келем мен тоже крутой болғы келем теке болғы келем мен рэп яздырам да теке болып кетем деп ойлайым бетіндік онда ғана еш түгел мен өзім яратып кеттім музыканы шунан тоже вот сығарғы келе бетіндік и шунан мектепте жүріп атам и менің көрші досым Сантимир рэп яздырған бірінші рэп Сантимир STR менің көршім менің досым бірге өттік бір вот оның үйі вот менің үйі шулай и шул рэп трек яздырып алып келген енді мен оны достарым аша ешітіп қалдым енді хоккей турасында шул беренсе трегін яздырған енді шунан қызыққанып кеттім да шунан мен Сантимирге айтам мына менің альбомым ятады бетіндік теге мен сенде яздырған боламы дейм теге давай деп бетіндік вот қалам беренсе трек ол уақытта аталайын тәуге ижат деп менің вот альбом әсерімді қалам іздері бетіндік ол альбом аталайын ең тәуге ижат деп и вот тәуге ижат как интруха хамақ интро баш көз хамақ бола тұрғайны вот и Сантимирге айттым да досыма давай яздырайық деп давай ең деп бетіндік шан ендім шул ол вақытта несек яздырдық оның вот компьютері олтыра компьютер наушник игровой наушник и микрофоны ошында ошылай микрофон теге наушникка тоташқан микрофон енді шунда яздырдық не бойынша вот программалар яздырға керек бетіндік қазір нық популярный программалар вот FL Studio әрбірге қолдана ала бетіндік элек біз оларды білмей тұрғайны ол яздырған өзінің өзінің бір программа скачивать етіп алған исімі Virtual DJ деп аталады вот кемдер музыканттар қарайды оны по-любому біледі Virtual DJ Virtual DJ вот экран ол екі жаққа бөлінеді бір жағында рэп минус екінші жағында көздер енді екінші жағында көздер яздырған сақта біляқтан бит қана ештілі біяқтан көздер гена ешетілі то есть айырым яздырыла енді бірге қосылып яздырылмай яздыраң енді тоже өзіңді ешетмең просто оқиын әзірек ерда берген боласың бұл уақытта сидение деген нәме іштәу деген нәмені білмей тұрғайын яздырдым бетіндік шулайтып менге качественный рак керек ені бетіндегі альбомға болғас оғағана түгел менге что-то ол трек көңілге ятманына қойды оқшаманына қойды мен оны сығарманым
Или может быть альбомга хактаганмындыр инде. Ну, альбом менен куша сыгарганмындыр ул дип уйлайм. Сыгарырга телеген болгондур дип уйлайм. Шунан шайтып сентябрь менен күн сайын яздыра баштадык. Мектепке без иртенсек турабыз да мектепке бирге китебез мектепке. Безнең мектепке баруга без алыста яшәнек мектептен. Километрдан да алысрак. Точно әйтә алмайм. Ну, алыс кына инде. Барабыз да шул бирге бүгүн теге музыка яздырып эдем, рэп яздырып эдем дип шайтып инде. Шунан давай дип шул килешебез да бит инде. Шунан без алдан вот музыканттар вот хәзер иңтәдә битти табалар бит инде рэп минусаны. Табалар бит инде. Шунан рэп минуска гына не хүзләр язалар бит. Без ул вакытта ул айтманык. Без ул вакытта бит бүтән мәнле кирһенсә эштәнек. Без иң тәүдә хүзләр яза торгайнык. Хүзләр язабыз да һуңынан гына рэп минуса таба торгайнык. Шунан без вот сентябрь менен барабыз мәктәпкә уже өйдәшеп. Теге бергә барабыз. Иртәнсәк торабыз да мен кыскырам да сентябрь дип. Ул сыгала, хәзер сыгам дип. Уже киенеп сыгала, шан мәктәпкә аттап китеп барабыз. Без шан уже өйдәшеп китеп барабыз. Давай бүгін инде темага рэп язайык дип. Инде шан теманы бер тема алабыз да мөхәббәт турасындамы или андерграунд турасындамы. Без андерграундта укыдык ул вакытта хотя бы бәләкәй генә бит инде. Теге шундай олы теманы укыганбыз. Олыларча темаларды тоже укыганбыз. Шул когда китеп барабыз мәктәпкә, бер тема алабыз да и шайтып һөйдәй торгайнык. Шул теманы раскрывать итеп типа содержаниен һөйдәй торгайнык, типа сюжетын һөйдәй торгайнык. Давай ошолайрак булган дип. Менә мәсәлән, мөхәббәт турасында икән тей давай вот ошо гыдыка һине таштаһын. Шулай итеп турып һөйдәшеп, һөйдәшә торгайнык инде. Шуннан мәктәпкә барып дәресләр башлана. Тәнәфестә күрешәбез да сентябрь менән. Нәкәй сентябрь һин яздыңмы дип сорыйм. Текст яздыңмы дип сорыйм. Мин тоже яздым дип. Всё, мәктәптән кайтабыз бергәрәк дәрес үтә. Ул менә бер класста өлкән укыдым. Бер класста бәләкәй укыдым. Бергәрәк кайта торган инде барыбер. Шуннан шул кайтып үтәбез дә телефон булды минем монда уже. Samsung бәләкәй генә. И ул миңа звонит торганы. Минем өйдә беркем дә юк. Әйдә кил яздырырга дип. Мин рәхәттән торып сыгып китәм бит күршегә яшәгәс. Шуннан яздыра торган. Юк. Безнең текст бар, менә дәфтәргә язылган текст бар бит инде. И шуннан инеп китәбез интернетка, ВКонтактега. И группага инәбез дә, группага язабыз бесплатный рэп минуса про любовь дип торып. Шайтып язабыз да и килеп сыга. Любой бит, битте. Хәзер бит элек минуста иде. Минусты хайдамай торгайнык. Буны әйбәт буны охшай буны не качественный түгел дип айтып хайдамай торгайнык. Беренче ниндәй бит эләгә? Минус эләгә, шуга яздыра торгайнык. Без яздырабыз да. Шуннан нәмә эшләп тормайбыз. Без яздырып үтәбез дә, тыңдап та тормайбыз. Интернетка инеп китәбез дә, Яндекска и картинки про любовь. Картинки про любовь дип язабыз да. Монда теге хәзер обложкалар квадратный бит. Элек теге барыбер була торган. Элек ондай теге нәмәләр уңмай торган. Правилалар уңмай торган. Любой бер теге ярга табып килгәннәр. Картинка табабыз да. И куябыз үзе группага. Безнең ул вакытта группа була торган. Хатта группа, сообщество ВКонтакте. Шунда халабыз. Картинканы куябыз. Нейді куябыз. Йырды куябыз инде. И өстенә яза тор. Өстенә бер нәмә язмай торган. Яза торгайнык. Яңа йыр дип. Хәзер атала, премьера трека бит инде. Ул вакытта йыр дип торып яза торган. Яңа йыр дип торып яза торгайнык. Шу группалар вообще күп кеше була торган ул вакытта.
Біз мектепте гана оқу үйренетінік, біздің уже өздің группа бар. Теге сообщество ВКонтакте. И кешелер вообще көп бола тұрғаны. Әлеге менің группа ВКонтактела, әлеге менің группала. Әдірек кешелер чем теге ауылда язып йөргән вакыттан караганда. И шунда хала тургайнык. И все. И икенче көнне мәктәпкә барабыз, уже бит популярный булды. Уже безнең ярдарды тыңдайлар, уже безнең ярдарды көткәндәр, һөйдәй тургайнылар. Вот һәдең яңа ярыгы чыккан икән дип әйтеп, теге безнең бер класстан, ике класстан бәләкәй кызлар карай тургайны, или яки өлкәнрәк тоже кызлар карай тургайны. Вот ихтәген. Шул шайт без мәктәптә крутой булып киттек инде. Ну без и так крутой сентябрь менә. Теге не рэп өсөн генә түгел, без и так крутой. Без рэп укымасак та барыбер крутой булыр идек. Без барыбер крутой булыр идек. Вот шайтып башланып китте безнең беренче тректар, беренче иҗат шайтып башланып китте инде. Шулайрак. Хәзер моны үз сөйләп китәм. Нимә өчен шулай килеп чыкты? Я. Ну давай, ушулайтып бирак сөйләп баштайм. Хәзерге башкортса рэп юк. Әмма ләкин башкортса рэп итеп укыган бар башкаруучылар, музыканттар, хәзерге заманда музыканттар дип атала. Мин тоже рэпер түгел. Мин рэпер түгел. Мин попсовик. Без попсовиктар. Хәзер берәүдә рэп укымай, хәзер берәүдә рэп язмай. Ише уга берәһелә ынтылмай. Ул кызганыска каршы әлеге заманда 23-нче елда рэп ул кирәкмәй дигән дә була. Нимә өчен дигәндә без вот яшь йырсылар инде. Без уже йырсылар, без рэпер түгел. Без йырсылар, без алырга тырышабыз сәхнәне, эстрадаларга сәхнәне алырга тырышабыз. Без именно рэп укыгак, әгәр дә рэп, вот элекке һамак рэп укыгак, без сәхнәгә чыга алмайбыз. Без укыйбыз шуга попса, без йырдайбыз попса. То есть рэп итеп укыла, но ул попса. Рэп трек сыкты икән, демәк ул попса. Любой бер кешенән рэп трек сыкты икән, ул попса. И рэп юк. Без ынтылабыз, без сәхнәгә ынтылабыз. Башкортса дискотека, Бурзен пати. Вот Бурзен пати. 16 елда, 16 яшь мен укый үйрөнүм. Укый үйрөнүм, поступать көнүм, беләгет кайда мен нәмәштәп тормайым, кабатлап тормайым. И шунда мин выступать иттем, клуб 11-дә, клуб 11. Ул хәзер атала Дом печати дип, клуб Дом печати дип инде. Ул шунда выступать иттем, беренче рэп трек менән. Вот ул вакыт, ана шул вакытта башланып китте 16-нчы елдарак рэп үзгәрү. Шуннан башланып китте сәхнәгә кызыкыну. Мин сәхнәгә үзем килмәнем бит у. Мин сәхнәгә мине Сык. Сыкмайым да. Я мин сәхнәгә килге килә тургайны. Миңа просто ярдәм иттеләр. Мин сәхнәгә сыгарга ярдәм иттеләр. Ул да Хөрмәт Алсанбаев. Кем ул? Хөрмәт Алсанбаев. Ак Йонтулдар төркеменең солисты. Хөрмәт Алсанбаев. Мин ул шуның менән һөйдәшеп китеп, ул миңа ярдәм итте инде. Ул как минең агаем һамак була торган. Әллә һәйбәт кайбердә аралашабыз. Һәйбәт мөнәсәбәттә инде барыбер. И шул миңа ярдәм итте сәхнәгә сыгарга. Шул һөйдәшеп, нәмәкәйләр менән, организаторлар менән, берәй любой ни булһа, мин әйтәм, мине выступать килә дип. Ул ни әйтә торгайны. Ярар, аша без проблем. Хәзер мин һөйдәшәм дип. И шул хөрмәт аша гына сыга торгайны. А так мине үземдә һуңнанрак кына сакыра башладылар. И потом туктанылар.
Мен озак тыңдаган рэперлерди айтам. Постоянно озак тыңдап жүргөндөрдү айта алам. Кимлер? Phil MC. Просто окшой тургайны. Просто ол окшой тургайны. Меңе окшой тургайны ол эсек окуй. Оның ол башкалар окумай тургайны. Экинчи түрдө ол өзүнчөлүктүү окуй тургайны. Мана неме кызык, шулук башкортса, мана неме кызык, башкортса рэпте шул сактагы һәр бер рэпер неме своеобразный деп айтайык булды. Бездә булманы һәр берне бер-беренә окшаган деп. Вот. Шундай не булды. Мына опять-таки вот фильм читинен битиндик. Әле мин икенче урында торган, менин өчен урында торган кешеләрдә әйтәм тигенем. Улар фильм менен вообще ер менен көкара. Улар тоже прикольный иште. Улар өзүнүн стилинде. Это ол ерткыс менен касыл. Улар немеки? Улардын стили вот более хардкорный, underground. Фильмсиники тоже унык underground, но более йумшагыраак. Мен укылышын айтам. Вот ерткыстардын, касылдардын олар вот хардкорный, underground и укылышы тоже вот underground. Вот шуларды мен тыңдап жүрөм. Тоже ерткыс касыл. Артур Султанов. Мен Артур там неме совсем яңа неме астылы койду капыл. Неме теге стиль. Ана теге. Неме хугынып, Атрап Тайгерко. Онан алда ол Артур Султанов булып сыгара турган тректарын. Ол меңе неме менен окшоп калды. Ол мөхәббәт турында. Ана шунан башланып кетти өтү. Шул заманга уже жетип күсүп кенә келебез. Артур Султанов, ол тоже рэпер и полупопсовик. Он тоже вот сахнага йөри турган, оның мөхәббәт турында тректары поп битиндик, поп тректары. Вот. И миңа мөхәббәт турында йөрдәр окшай турган. Вот. Ол рэп түгел битиндик уже. Поп. Все равно мен аны яратып тыңдаган ярсаларымдын бириси болду. Артур Султанов. Вот тоже сакыра турганлар битиндик шул вакытта выступать этергә бере кайдан. Біз тоже вот шунан көрген бездерин крутой чувак деп. Вот бұл үшінші болды. Төртінші, мен фильмсімен тартайды, біріншіге қоям. Олар берге вот общий. Екіншісі мына ерткыс менен касыл. Үшіншісі мінекей Артур Султанов. Дүртінші сер менен кем бол? Ким айтма, олар менен совместного. Мен что-то оларды ұмытып отырамын. Мана шайтып орғалар кешелерді теге. Бәшті келмейді ғой. Вот сер менен кем бол? Тоже вот бында бұл списокта оларға тегектер. Олар вообще рэпті вообще өзгеріп келді. Олардың вообще екенсіз стиль. Тоже вот ойлап қараған, не бай айттың бетіндік. Һәр бірінің өзінчәлекле. Мен неменеке сәрдеке неме окшай, оның текстін қара, оның полноценный стиль. Стиль полноценный. Шулай. Шулар вот шуларды тыңдайм, шулар меңе окшай. И шунан вот 5-нче кем. Бында вообще дуэттар менен кетип барды. Ана өз дуэт битинде. Вот Артур Султанов сольник. Ладно, Тагирко менен тоже. Кесе бар. Кесе. Оныкі ол немегелер, мен ойлаймын, оныкі, вот менеген, мен ойлаймын шайд, оныкі совместнылар ғана келіп сығайын. Вот мен шайд ойлаймын. Мен тоже совместный зардан олған бар. Немегелер, мен ойлаймын шол кесе неке совместнылар ғана келіп сығайын. Вот өзі сығара, мен ақшаманы сығайткенде, амана ол біркемен қатнашқа, прям супер ол. Там заходил тебе прям в тему сығайын. Филипсимнен қырмызға. Вот. Супер темалар. Мен ехтаным, короче, 5-нче әгемді Ерендік саңы. Себайдан
творческое объединение. Илнурай, Ысылбай, шул объединение куям. Улар вот, ну, андерграунд. Миңа окшай турган, тыңдай турган юк тоже. Улар мен окшай, улар нык андерграунд. Чисто андерграунд кына яталар. Вот. Шайтып, вот, шул бишә, шайтып, шулар инде. Син дә блогер та инде. Мен блогер түгел, вот. Мен блогер түгел. Ну ладно. Башкортса ну, блогер деген, блогерство деген хүдде юл дөресен әйткәндә, вот. Кешеләр просто хаталана. Кешеләр белмәйдер. Күп подписчикты кай кешеләрне блогер диләр. Олар блогер түгел. Олар вот ниндәйдер бер хүз бар, термин менән бар ондай. Олар блогердар түгел. Ничегрәк? Олар влог Шизофрения. влог күрһәтәләрме? Олар блогердар түгел. Мин аңдатып китәм, блогерство ниме ул? Ниме ул блог? Һөйлә ас безгә иде. Блогерство ул теге үзеңнең тормышыңды күрһәтү түгел. Үзеңнең тормышыңды күрһәтү ул икенче нәмә. Ул блогерство түгел. Блогерство була ала үзеңнең берәй тематик яктан алып барган контент, тематик яктан алып барган видеолар, мәсәлән, мына берәй әйбергә обзор эштәгән и шуның туралы контент алып барган кеше блогер дип атала. Анда сыккан кеше блогер дип аталмай ул. Ул икенче төрдә атала, мин белмәйм. Но мин уларга каршы бер нәмәле теге негативым юк. Улар мин һезгә каршы бер нәмәле әйтмәйм, мин просто блогерство дигән хүзде теге мәгънәһен аңдатырга әйтәм инде. Вот блог берәй нәмәне вот, мәсәлән, автоблог бар. Менә берәй нәмәкә машина менән разбирается инде үзенең блогында. Мотоблог бар. Тоже вот неменен. Тоже блогер, мотоблог. Мотоциклдарды разбирает. Ну, түрлі. Мына Ехан турасында кем, мына Ехан менән кызыккана, Ехан турасында контент күрһәтә. Ана шул блогерство. Мына Вайндер сыга бит инде интернетта. Ул тоже теге, ул блог сыкты түгел, ул Вайн. Ул блог түгел, ул Вайн. Бездә ондай, вот бездә ондай блогерлар юк. Бездә вообще блогерлар юк. Мына наверное, һин блогердыр, һин менә һин ниме менән шөгырьләнәң түгелме? Бер рубрика алып бараһың. Рубрика, миндә рубрика, мин үземдә нимә фанамайм блогер дип. Миндә просто сыга. Сыга. Һин бер ниндәй тематик видеолар алып бараң түгелме? Контент. Вот. Минең һөнәр блогер дип. Мин бүтән белмәйм. Кешеләрде. Ну ясың әйткәндә, ишел. Ну, һин получается һин блогер. Мин полноценный блогер. Ул блогер. Ул алып бара контент, тематик контент алып бара. Ул блогер. Һез блогер. Түгел. Ладно. Бер ниндәй дә негатив юк. Без бер комнатадан тигән хамагарак. Блогердар и бит контент, кемдер контент менән булыша, бит оларды, мин оларды аңдайм. Мин дә үземнең тректарымда саф башкортса гына укымаем бит. Мин тоже кешеләргә нисек тыңдавы уңайды, урыс хүзләре кушып китәм. Бит теге ысын тормышта нык иттереп торып башкортса һөйдәшмәйбез дә инде барыбер. Теге урыс хүзләрендә барыбер кушабыз бит инде. Бит нимәгә әйтсәк тә Рәсәй территориясында яшәйбез бит инде. И безнең теге эргәлә тоже вот урыс хүзләре күп бит инде. Вот мына без мәсәлән Өфелә яшәйбез, Өфелә башкортлар гына яшәмәйбез. Теге
вот документ ягынан тел вот урыс советиндик вот несе керек вот дәүләт теле рус советиндик магазиндар весь бөтен әмәле рус советиндик и безгә русса ну күн һайын ишетелә бит инде. И безнең өйрәнеп киткән һүзләребез бар шуга. И без когда контент эшләбез, вот блогерлар или яки музыканттар контент эшләбез, безгә мөһим безнең һүзләребез тыңлаусыга барып етен дөрес итеп. Әгәр дә без һөйдәһәк саф башкортса, нык иттереп торып, саф башкортса һөйдәһәк, безнең тыңлаусыбыз без нимә әйтергә теләгән мәгълүматты аңдап етмәүле бар. Шуның өчен кызганычка каршы вот шулай. Мин актер булу килә торган. Мин киноларда карайм, миңа шул актер охшай. Минең дә шул актер һәм крутой булгым килә. Вот мин актер булгы килә торган. Хәзер нимә булган? И мин тоже ул теге нәмә хыялды таштаманым. Мин тоже вот актер, мин әле тоже актер, мин киноларда катнашып торам. Һез вот кемдер вот режиссерлар карай киноларда кастингтарга сакыра алабыз. Мин любой рольдә уйный алам. Хоть теге бандитмы, немеке. Ну, ниндәй рольдәр бар, вис уйный алам инде. Вис уйный алам. Менә теге мөхәббәт һөю турында уенмы, вис уйный алам. Мин менә теге блогерлар бар бит инде. Шу блогерлар турында, улар теге вот обычно вот киноларга, ну теге блогерлар теге йөд менен эшләйләр бит инде. Аның йөзе нитиклем күренекле, шул тиклем продукт эшләгән кешегә уңайлырак бит инде. Ну, выгоднырак бит инде. Вот режиссерлар шул теге киноны продвигать итер өчен нәйләрдә сакырга яраталар инде. Вот блогерларда инде. И миңа блогерлардан охшамай, миңа охшамай блогерлар, улар уйнай белмәйдер. Уйнай беләләр, но слишком, короче, үтә нык сыгалар. Урысча әйткәндә переигрывать итәләр. И кызганычка каршы башкорт киноһында ла шундай күренешләр осрай. Ризан. Нимә өчен мин беләм, нимәгә ул шулай. Мин уның турында тоже уйданганым бар, фикер йөрткәнем бар. Менә кино ветиндек, менә теге кинолар сыга ветиндек, башкортса кинолар сыга ветиндек. Ул электән кино индустрия килгән, ну электән бетиндек. Безгә кызганычка каршы бөтен әмәле һуң килеп җитә ветиндек. Вот. Шунда безнең киноларда нимәгә актерлар слишком переигрывать итеп уйнайдар, чөнки безнең актерлар, улар ысын актерлар түгел. Улар улар актерлар, улар ысын, ну, кино актерлар түгел. Мин уларга негатив ягыннан әйтмәйм, просто шулай килеп сыга. Но ул һәйбәт ул теге, насар түгел. Бездә кино бар, ул һәйбәт, ул насар түгел. Просто вот шундай күренеш бар инде. Улар получается. Менә һөйдә үтәм дә, братан. Нәкәй ул актерлар бөтәһелә үскән театрда. Улар гомер буе сәхнә актерлары, улар гомер буе тамашасыларга театр күрһәтәләр. Театрда положено кешенең күңеленә инеп китер өчен, ул инде экрандан карамаң бит инде. Күңеленә инеп китер өчен унда шулай дип переигрывать итәләр. Ну ул переигрывать итү дип аталмай инде. Ул дөрес уйнайдар бит инде. Нидә? Театрда вот безнең актерлар. И бездә вот кино актерлар, ысын кино актерлар юк бит инде. И сакырырга туры килә инде киноларга театр актерларын. И шуга шулай килеп чыга. Кинола, башкорт киноларында ну актер
как будто переигрывает итеп хамак келип сыга. Сынга ол теге насар түгү, беде просто актердар yok. Шуга айтам. Мына мен актер, мен сын актер. Мен переигрывать этмейм. Если вот мени сакыра алабыз кинога, вот любой роль мөһим түгү. Әгәр һиңә тыуган урыныңды һайларга бирһәләр, кайда тулыр идең? Ул хорауга бери булмай инде. Як теге. Һайларга бирәләр тегендәй. Хайдарга бирһәләр. Әгәр дә, мин алдан белгән булһам, мин икеләтә икенчегә туу мөмкинчелеге булһа, як миңа охшай тоже вот икенче илдәр охшай ул. Әгәр дә минең онда дусларым, кешеләрем булмагач, нимәгә минең икенче урынды хайдарга? Мин шуга хайдайм, кайда тууганмын, шунда шуны кире хайдайм. Потому что онда мин хайдахам, яңынан теге танышып була бит инде, теге яңынан теге дуслар эзләп була бит инде. Минең айткым килмәй. Мен если икенчегә туу мөмкинчелегем булһа, мин шул кайда тууганмын, шунда туырмын. Просто нинди ошибкаларда эштәгәнмен, уже шуларда эштәмәс идем. Вот. Бала сактан ең яраткан әкиятең? Так. Нейдер ул? Әкиятты беләм. Вот исемен әйтә алмайм. Ул әдәбияттан үс егет исеме Кәртүк сәскән. Кәртүк кем әле? Әмир менән Әлим Кәртүк сәскән Сәлман. Шуның хамагарак. Ул әдәбиятта бар. Нисегә ул? Һез беләгезме? Аңланык инде. Ладно, ярар. Һез аңданыгыздыр ул. Ярар. Икенчеһе не? Шалкан әкияте. Шалкан әкияте. Самый популярный әкият. Простой. Вот. Когда вот әкияттарда, нәмәләрдә любой бер худме, ерме, когда вот тректа, вот ерда простота есть икән, ябайлык бар икән, простота ул залог хита. Просто вот хуйдер менән, если һинең тректа нәмәкәй хуйдерың шул хәтлем простой икән, ул шул хәтлем возможность хит булырга. Когда һинең хуйдерыңда берәй аңламаган нык башкорса хуйдлык икән ердарыңда, кеше музыканы тыңдай, дәрт өсөн бит инде теге, кыйын, еллар өсөн түгел бит инде. Анда, если анда берәйлә бернемәле аңдамаһа, онда ул теге, ул хит булмай бит. Шундай вот кешеләр бар. Вот. Шул шалкан самый простой. Вот шуга ул хит. Ул потому что ул самый простой. Шалкан хит. Нинди музыкаль инструментта уйнарга теләгең бар? Мин нейдә уйнап карармын, дабстеп, шайтып басып тик и фортепиано. Мин менә училище искусства укыдым 1 ел. Анда һәр бер бүлмәле, общежитиелы һәр бер бүлмәле, абсолютно һәр бер бүлмәле. Это закон. Фортепиано булырга тиеш. Фортепиано булды. Любой ул теге анда студент яшәйме или студент яшәмәйме, ул теге коменданттың бүлмәһендә лә бар, шуның һаман. Шундай ул закон. Шунда минең 1 ел булды шул бүлмәле фортепиано. Мин дурак уйнарга өйрәнмәдем. Мен анда якында килмәдем. Таш дурак. Хәйләһен дә. Киләһе Галиян Сынбулатовтың геройы. Һез үдегездә бәхетле кеше дип һанайгызмы? Мин бәхетле дип үземдә күптән һанайм. Ул теге бәхетле, аңлап әйтмәйләр бит ул кешеләр. Мына мин бәхетле әле күрәм шул, вот камераны шылдырып булмай шул. Минең эргәлә әле генә бәхет утыра. Мына кара, нинди бәхет. Кызыкай бәхетле. Ул ана һөйәнеп алганда, колагында музыка, рәхәтләнеп торып, ел тышта, елдең нинди елдең һавасы
елді ощущать, вот башкортса нисек була, хизилүүн Ай. карап хүрөт түшүрүү болду. Ол Ол бәхет. Вот менің бәхет немеле? Вот әлеге ултырган орыным бәхет. Вот әле тышта ел, мына тышта ел. Шундай кайфовый гына ел. Мен шуны хидем. Мен вот шуны хидем. И менің қолдарым бар, аяқтарым бар, весь бүттен әмәмдә түгел. Аллаға шөкір деп әйтергә кирәк шул вакытта. И мен қатыны хидем, мен йомшақты хидем, мен ерді хидем, мен весь бүттен әмәнле хидем. Мен бәхетле. Бәхет, ну мен өзім бәхет шунда. Мен бәхетле, братан. Мен бәхетле. Мен бәхетле. Вот. Артабанғы қонаққа менің орауым. Ну мен білмеймін нендей қонақ келе, но барыбір. Яшме, яки олымы, японский аниме культураға несек қарашығыз, һәм аниме культура яки музыка культура яшьтәргә нисек йогынты яһай, или ул сәбәп музыкала или анимела түгел, или бұл нейдә, бұл көрәштә аниме, музыка и балаларға йогынты яһау көрәшенә ата-әсәләр нейме? Ну, виноватмы. Вот шундай карау. Без виноват түгел. Вот буны просто һинең улың минең тәртипһез йырҙарҙы тыңдап минән үрнәк ала икән, ул мин виноват түгел. Ул һин ата-әсә, һин виноват. Бұл рахмет, ош матур орында саф һауала булды беҙҙең тапшырыу. Рахмет һиңә, ҙур рахмет. Рахмет, үҙеңә саҡырғанға рахмет. Мына саф һауала, мына егеттәр, ҡыҙҙар саф һауала йөрөгөҙ. Әле көндәр йылы тип тә тормағыҙ, һыуыҡ тип тә тормағыҙ. 40 градус һыуыҡта ла даже саф һауала. Саф һауала. Егеттәр, ҡыҙҙар, ней, барығыҙ ала сәләм. Ай, барығыҙ ала һау булыу. Кеше блок менән булыша. Блок финансово тоже поддержка кәрәк теге. Рәхмәт кеҫәгә һалып булмай бит әлеге ваҡытта. Рәхмәт ул кеҫәгә һалып булмай. Ниндәй генә мөғжизәле һүҙ булһа ла уны ҡулланып булмай. Егеттәр, ҡыҙҙар. Алға қойған мақсаттар болып тұра маяқтай, тик талмаһын қанаттар, хыял битү қаятау. Қалырға тиеш килватыр батыраһын маратта, маяк яқтыһын һиҙер, хыялым тормошын ашырһын. Хәл қалырға тиеш килватыр батыраһын маратта, маяк